Иртәнчәк күзегезне ачкач та сикереп торасызмы? Әллә эштән генә яңа көнгә теләкләрегезне теләп ятасызмы? Сезгә үз телебездә иртәнге дуга өлгесен укып ишеттерәсем килә. Ятлап алырга, я кагазгә чыгарып укырга, үзегезгә яраклаштырып, кыскартып әйтергә дә мөмкин. Я Раббым, әлхәмдүлилләх, дип сиңа шөкер итәм. Караңгы төнемне исән имен узгарып, инде бу якты көнемә дә бер синең генә рәхим шәфкатьләреңә өметләнеп, риза бәхиллегеңне алу өчен керәм. И Раббым, бу якты көнемне һәм калган гомремне синең яраткан кулың булып, җәннәтләреңә кирерлек игелекләр эшләп, дөрес һәм кабул булырлык гыйбадәтләр кылып, ныклы иман, тыныч күңел белән сау-сәламәт үткәрергә насыйп ит. И газиз Раббым Аллаһ, бу якты көнемдә һәм калган гомремне саваплы гамәлләр эшләп, файдалы эшләр белән, хәерле хәләл ризыклар һәм бәрәкәтләр белән үткәрергә насыйп ит. Каты шир зәхмәтләрдән, кеше кулларына тилмереп калудан сакла. Яман ширләрдән, яман сүзләрдән, яман күзләрдән арала. Кәм хур булып кеше аягы астына калудан, начар яктан кеше телләренә эләгүдән сакла. И Раббым, каты фәкыйрьлектән, ачлыктан, ялангачлыктан, төрмә газапларыннан сакла. Яну пешүдән, туңып эшүдән сакла. И Раббым Аллаһ, гаиләмә именлек, балаларыма бәхет тәүфик бир. Туганнарым белән татулыкта яшәргә насыйп ит. Үземне, гаиләмне, балаларымны, нәселемне явыз бәндәләрдән, явыз ният гамәлләреннән, зыян зәхмәтләреннән, мәкер зулымнарыннан сакла. И Раббым, көтелмәгән кайгы хәсрәтләрдән, бала кайгыларыннан, төрле һәлакәт фаҗигаләрдән, дawасы булмаган авырулардан үзең арала. Я Раббым Аллаһ, бу якты көнемдә укыган дугаларымны, теләгән теләкләремне үзеңнең киң рәхмәтең белән кабул ит. Амин.